С 84-го года двор не ремонтировался, понимаете? Да. Вообще были одни колдобины. Калгали урамындагы 20-нчы йорт ишек алды. Мында яшәүчеләр ремонтны ярты гасыр буе көткән. Пенсионеров, инвалидов, деток очень много. Безнең йортта пенсионерлар, инвалидлар, балалар күп. Аларга яхшы ишек алды һәм юллар кирәк иде. Хәзер нинди матур менә. Машина кую урыны ясадылар, асфальт җәелде. Уже совсем другой вид. Бу менә былтыр төшерелгән кадрлар. Ул вакытта бу ишек алдында юл начар иде. Балалар мәйданчыгындагы җиһазлар совет заманыннан калган һәм иске иде. Ишек алдын төзекләндерүне дәүләт хезмәтләре порталында тавыш биреп тизләттеләр. Шул рәвешле халыкның активлыгы программаның үсеше өчен дә ярдәм итә, ишек алдын төзекләндергәндә әһәмиятле булган проблемаларны да күтәрә. Һәр йорт халкының үз территориясен тизрәк төзекләндерү мөмкинлеге дә бар. Моның өчен республикада ел саен беренчеләрдән булып төзекләндереләчәк ишегаллар исемлеге төзелә. Яңартылган ишегалларындагы тәртип һәм матурлыкны саклый белергә дә кирәк ди депутатлар. С уборкой ладно, сейчас детскую площадку поставим. Все равно дети, ребята с энтузиазмом, что-то отломается, сломается, это нужно будет ремонтировать. Элементарно снег не будете вывозить, и через год, через 1,5 года вы опять такие же ямы будете иметь. Монысы Калгали урамындагы 14-нчы йорт ишек алды. Биредә яшәүчеләр машина кую урыннарын арттыруны сораган булган. Сейчас это активное движение на автомобилях тоже на самом деле спадает. Хәзер халык самокатларга, балалар велосипедка күчә. Димәк, машина кую урыннарына ихтыяҗ кими. Тик булган кадәр автомобильләр санын исәпкә алып, архитекторлар әлеге мәсьәләне хәл итү юлларын эзли. Дәүләт советы депутатлары Зорги урамындагы былтыр төзекләндерелгән ишек алдында карады. Монда бик начар халәттә иде, без чыгадырык, уйныйдырык инде барыбер да. Но песоктан кала бүтән бер нәрсәдә дә уйнап булмыйдырык. Ялса бетергәчтен шундый рәхәт булды. Яңартылган двор бит инде рәхәтләндереп, велосипедта да йөриләр, роликта да йөриләр балалар, бик күңелле, балалар бик күбәйде. Элеккеге белән чагыштырганда бөтенләй күк белән җир арасы дип әйтергә була. Бик каты тырышып эшләделәр инде. Олыларга инде бик әйбәт, әбиләр, бабайлар чыга да утыралар. Бик әйбәт прям исключительно. Казанның Иделбуй районында быел 69 ишек алды төзекләндерелә. За этот обход порядка 4 ТСЖ, товарищества жилья. Бүген торак милекчеләре ширкәтенә караган 4 һәм идарәче оешмаларның 3 ишек алдын карадык. Кайсында эш беткән, кайсында бара, быел 140 мең квадрат метр мәйданны тәртипкә китерәсе бар. Более чем 140 тысяч квадратных метров. Есть дворы гиганты, которые будут благоустраиваться. Татарстанда быел төзекләндереләчәк ишегаллары саны 1212. Хәзергә яртысы яңартылган. Комитет җитәкчесе Александр Тыгин программаны киңәйтергә кирәк ди. Ишегалларыннан тыш алар янындагы башка мөһим участокларны да төзекләндерү зарур. Матурлаган сайын матур буласы килә бит инде. Халыкның теләге яңадан арта. Бу теләкләрне тормышка ашыру өчен яңадан ниндер үзгәрешләр кертергә кирәк. Менә бу үзгәрешләр турында да менә без фикер алыштык. Алга таба, наверное, без бу нидә программага нидер тәкъдимнәр кертеп, аны яңадан да камилләштерү турында эш барыр дип уйлыйм. Программаның 5 еллык гомуми бюджеты 50 миллиард сум. Әлеге акчага юллар түшәлә, ут сузыла, балалар спорт мәйданчыклары төзелә. Белгечләр сүзенә караганда программа ярдәмендә 2 миллион кеше үзенең ишек алды белән хозурлана алачак. Наш двор лучше всех! Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.